Исәнмесез. Кайсыннан сөйлим икән? Шулай ук моны представить итәргә кирәкми инде. Шуңа әйтеп тә тормам. Так, бу икесе сөйли. Рифат абый. Менә бу синең бүләк, моны алып куясың. Бу Әхмәтшәй, монда бик зиннәтле бүләк. Анда зур теге хат минем тарафтан, мин бит директор, шушында ясаткан. Инде чәем киткәч, мин песок алып килгән. Мин бит бүген вообще, мин сиңа алып киләм аны. Син үзең бүләк. Юк, мин бүләк. Мин монда булырга тиеш түгел идем бүген. Мин тубыдым, тубыдым. Теге Фигаро там, Фигаро тут. Иң яратмаган әйберем, менә Ркай Рафаэльч белә, сәхнәгә Равил абый, мин кәгазьдән сөйлисем килми беркайчан да. Белмәсәң сөйләмә, белгән тик кәгазьдән чыккач бит түгел. Ну, кәгазьдән укып сөйләүчеләр дә бар, шундый яхшы сөйлиләр. Менә Илдус абыйны карап тордым, ул китаптан действительно озын шигырьләрне. Ярар, Рифат абый, мин килдем дә сиңа әйттем, әйдә, Рифат абый, бер шигыреңне күңелдә йөртәм һаман. Син аны сөйләмисең бүген сәхнәдән, мин шуның белән башлыйм, ди. Син шуның белән башлагансыңдыр. Моны мин аны үземчә әйттереп әйтәм. Зурламагыз! Мин батыр түгел. Хурламагыз! Мин бакыр түгел. Көнләшмәгез! Мин бөркет түгел. Өркетмәгез! Мин көртлек түгел. Юатмагыз! Мин юаш түгел. Елатмагыз! Күңел таш түгел. Сөйләмәгез дә, ул кеше түгел. Әгәр үз итсәң, мин нечкә күңел. Рифат Җамал. Кеше, кеше гомере тауга менү. Бар да менә тырмашып, кемдер менә ташка басып, кемдер башларга басып. Бусы да Рифат Җамал. Потому что белгән Рифат Җамал. Хәзер минем бит явыз запаслар, минем бит теге гомер буе бәйсез булдым. Әйттем уйлаганымны, мондагылар күпләр белә, ничек кыйналганымны, дип язылып бетсен дә, шулай шундый. Вообще мин болай, Рифат абый, син әйткәнең бар теге, Тямаевның әйткәне бар, Фирдүснең мин җырчы түгел, Илһам абый җырчы дип, син бер җырчы әйттең, мин шагыйрь түгел, мин галим дип. Мин шигырь генә язучы дидең син, мин шигырь язучы, мин галим. Менә синең ниләр, татарда сирәк очрый торган шундый гариклар, Губерман бар, Игорь Губерман, яһүд. Ул инде шундый гариклар яза, шундый туры китереп иттереп, бер юлда бөтен мәгънәсез. Рафик абый Юныс бар иде. Кеше күбесе мин аны баштан теге ничектер иҗатын таныш түгел идем. Аннан соң качып йөрдем мин бер ара, бер өч-дүрт еллар. Шундый халәт, кешегә күренеп булмый. Авылда төнлә бәрәңге бакча бакчага чыгам, арттагы бакчага. Йолдызларга карап, өстә күктә Ходайдан сорыйм инде. Кайчан бетә бу шушындый әйберләр? Кайчан нормальный тормыш килә? Кайчан мин кешегә күренеп йөри башлыйм дип инде. Шул вакытта Рафик абыйның менә өч юлы һәм сезнең ике юллык аңларсың мин диде. Аның өч юлы бар шундый. Әсәрләнеп китеп, хисләнеп, басып торам галәм каршында. Бәрәңгесез бакча башында дип. Менә, ә сезнең шундый бар. Кулыңда каләм, күңелдә галәм. Менә моның белән күп әйберләр әйтелгән. Мин инде хәзер теге чыккач монда әйтәм бит, яттан белмәгән шигырьне сөйлисем килми. Ә монда чыктым икән инде, барыбер минем өч минут вакытым бар тагы. Өч ярым икән. Мин мәзәк сөйлим. Берсе бу шигырь турында, ике сәгать шигырь укыдым берсендә. Тып-тын утыралар. Мин әйтәм, тәнәфес тә юк, болар ничек түзәләр икән дип. Мин укыйм да укыйм, укыйм да укыйм, бер үзем. Минем икенче юлы мәзәк сөйләргә кирәк. Таптым мәзәк шигырь турында. Бер ир-ат командировкага китә Казаннан Чаллыга. Буран чыга, төнлә, төнгә каршы. Моны гаишниклар туктаталар. МСМга чыгармыйлар. Бу кире кайтып китә өенә. Хатыны белми кайтканын моның. Бу шыпыртыгын ачып керә. Керсә, йокы бүлмәсендә ут яна. Әкертенә барып караса, урын җәйгән. урын өстендә шәп-шәрә хатын, кулында Габдулла Тукай китабы, акырып-акырып шигырь укып утыра. Төнге 12. Сания, нишләвең бу? 11-дән соң шалашырга ярамый фатирда. Ә син шигырь укыйсың, гомер булмаганны. Син бит үз гомереңдә китап тотканың юк. Нәрсә ул, башка тай киттеме әллә? Илһам килде, что ли? Хатын борылганда, Илһам, шкафтан чык, мужик бар шунда белә, дип әйтте. Хәзер инде ветеринар булгач, мин инде шул өлкәгә дә керәм. Сез ректор булган вакытта җибәргән микән инде, или наоборот, сез шул кешегә карап, сез балачакта булган, чөнки элек бит инде авылларга килеп, телевизорлар юк заманда, 50 нче елларда, теге шундый ниләр, лекторлар килеп, аңлатып, сөйләгәннәр инде, бер ветеринар, бер профессор килгән авылга, сөйли икән, иптәшләр, менә әйдәгез хәзер тавыклар турында, тавыклар турында. Менә тавык, тавыкка түгел, тавыклар әтәч турында сөйлимен. Менә нормальный әтәч, нормальный әтәч. Монда барыгызда әтәчләр бар. Көненә тавыкны дүрт тапкыр таптарга тиеш, басарга тиеш. Арттан бер хатын торган да, Эй, иптәш профессор, эй, минем мужик эшендә бер кабатлагыз әле тагы бер кат, пожалуйста, ә? Ничә тапкыр дидегез? Таптарга тиеш? Дүрт тапкыр! Ишеттеңме, паразит, дүрт ди. Мужик торганда, хатын өчен дә әйтегез инде, пожалуйста. Ул бер генә тавыкны таптарга тиешме, әллә берничә тавыкнымы дип әйтте. Менә мин инде теге, моны менә бетерәсе дә килми. Рифат абый, гомумән, чакыруың өчен рәхмәт. Монда инде иң даһилар чыгыш ясаган сәхнә бу. Баштан опера театры, аннан соң Камал театры. Монда кем генә чыгыш ясамаган, монда юбилей үткәрүегез. Мин чын күңелдән әйтәм, Аллаһ теләсә, Ходай Тәгалә сезгә тагы 10 елдан тагы бер юбилеегез үткәрергә язсын. 5 елдан промежуточный, анысы без бүтән җирдә очраша алабыз. Мин шунда Бер төркем бер исән булса, без бит ул килер өчен мин, мин дә исән булырга тиеш. Сез дә исән булырга тиеш һәм сез тыңларлык дәрәҗәдә, мин сөйләрлек дәрәҗәдә. Шулай бит инде. Әйе, барысы, барысы да исән булырга тиеш. Бик зур рәхмәт. Үлгәнче яшә, Рифат абый. Үлемнән артык яшәп булмый. Шуңа күрә, ну, кытайларның шундый иң асыл мәкальләренең берсе ул, үлгәнче яшә диләр. Ну, яшә. 90-га хәтлек, 100-гә хәтлек җегетләрчә, менә бүгенге шикелле. Рәхмәт. Моңа бер шик. Ходай саклады, күрмәдем тере килеш күмгәннәрне. Кызганычка, күрергә туры килә тере килеш үлгәннәрне. Шуңа күрә теләгең бик дөрес, үлгәнче яшәргә кирәк.